Шоферлар игътибар иткәндер, Мөслимнең Яшьләр урамында бу көннәрдә ремонт эшләре бара. 560 метр озынлыктагы арада реконструкция эшләре башкарыла. Монда хәзерге моментта эшләр регенерация бара. Иск асфальтны ишем белән бутап салу. И цемент белән бутау башлана регенерациясе. Я нас асфальт җайлаймыз өстенә бутап. Асфальтлар җәелгәч, аннан соң тротуарлар и съездлар ясала. Яңа асфальт салу белән бергә Яшьләр урамында тротуарлар да эшләнәчәк, булганнары яңартылачак. Шулай ук юл съездлары эшләнәчәк. Бүген бирегә КАМАЗ машиналары, асфальт түшәүче техника, 2 каток, экскаваторлар җәлеп ителгән. Йөрүләр эшендә, автомобиль йөрүчеләр эшендә бик яхшы булачак. Саклап кына кадер белеп, юлларда исәнен йөргәсен. Сөйбез моторая менә эш кайный. Чынлап та инде бу дөрес фикер дип уйлыйм мин. Пакага инде юл буенча урап йөрергә туры килә. Ну яңадан бит инде әйбәт җәелгән юлдан үзебезгә йөрү бит инде әйбәтрәк булачак бит инде. Юлларда барган ремонт һәр вакытта да шоферларга кыенлык тудыра, ләкин бу вакытлыча кыенлыкларны үткәрә белсәк иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.